Құрбан шалып қайтышлый. Хикая. Закиржанны ауылдашлары хөрмәт итә. Әйе шул, эчми, тартмый, юнсыз сөйләшми, кешеләргә бик тә игелекле. Рамазан айларында бер көндә калдырмый ураза тота. Ә соңгы мәлне ел сайын Корбан бәйрәменә бер тәкә чалдырып, итен фәкыйрьләргә өләшә. Менә бүген дә Корбан бәйрәме көне. Закирҗан мал туарлары арасыннан алдан ук шушы көнгә дип билгеләп куйган бер симез тәкәне җитәкләп, гыйбадәтханә ишек алдына килде. Аны рухани каршы алды. Закирҗанга Корбанның мәгънәсен һәм чалу тәртибен тагын сөйләп бирде. Шуннан соң Закирҗан бар гөнаһларын Корбан бәрәненең өстенә салу билгесе итеп, кулларын хайванның башына куйды. Рухани дуга кылды. Хайван чалынды, аның каны акты. Барысы тәмам булгач, Закирҗан өенә кайтырга чыкты. Капкадан чыгу белән аңа Махибҗамал түти очрады. Ни хәлдә, исәнме, Махибҗамал түти? Аллага шөкер, балакаем, үзең исәнме? Син икәнсең әле, Закирҗан улым, танымый да торам. Бик киңәеп киткәнсең димме? Ни эш бетереп йөрисең? Менә быел да Корбан чалдырдым әле. Шулаймыни, бик изге эш эшләп йөрисең икән, балакаем. Бик хуш. Аллаһы кабул итсен берүк. Әйе, шулай булсын инде, шулай булсын. Менә соңгы 5 ел рәттән 1 елда калдырмыйча чалдырдым инде. Былтыр үземне фоторәсемемне төшереп, район гәҗитенә дә язып чыкканнар иде бит. Укыгансыңдыр әле. Корбан чалдырып, инде 4 ел рәттән Корбан итен фәкыйрьләргә өләшә дип язганнар иде. Шулаймыни, Аллага шөкер, балакаем, Аллага шөкер. Ярый, Махибҗамал түти, үзең безгә дә килеп утыр. Ине әле сине бер көн генә исенә төшереп утыра иде. Махибҗамал бу арада күренмәй, югалды, ширләп китте микән дип. Килеп чык. Ярый, хуш, кайтыйм әле. Өйдәгеләр югалтырлар, эш күп. Закирҗан үз алдына уйланып китеп барды. Килми торсаң да бик әйбәт әле. Синең кебек җин корткасы өйдә дә берәү бар. Ялыккан инде аның мыгырданып йөрүеннән. Монсы да күрер-күрмәс кылый күзе белән бик киңәеп киткәнсең дип төрттүреп ята. Ни эшең бар минем гәүдәдә? Барысы да үземнеке, Аллага шөкер. Закирҗан урта урамнан кайтмакчы булды. Монда кешеләр күбрәк йөри. Күрсеннәр аның гыйбадәтханәдән Корбан чалдырып кайтуын. Андагы теге бүкре әклимә очрамый калмас. Аңа әйтсәм, шунда ук бөтен авыл беләчәк. Минем быел да тагын Корбан чалдырганымны. Шулай уйланып, зур урамның уртасыннан як-ягына карана атлады Закирҗан. Менә аның күзе урамның уң ягындагы бик матур зур йортка төште. Кара әле, бу теге кысык күзле Бур Әсләхетдиннең милке бит. Малайы салгандар инде күрәсең. Кара син аны, хан сарайымы ни? Бу хәтле йортны хәләл хезмәтеңә салырсың салмыни? Әнә үзем ничә ел тырышам инде, һаман беренче катын бетерә алмыйм. Ничек тә 2 катка тырышырга кирәк. Безнең күрше хәерче низамга хәтле 2 катлы итеп төзеп ята бит. Бер минем генә йортым кешеләрнеке арасында иң бәләкәе булып торсынмы? Юк, тырышырга кирәк. Ничек тә. Бу урамда тагын бер сырахана ачканнар икән. Кем ул алпан-тилпән көчкә чыгып килә? Теге түбән оч мәңге исерек аксак кыйма икән. Ну, ишә дә инде. Мин үзем ичмасам, бер качанда шамасын белми эчмәдем. Әдәм көлкесе булып урамда тәгәрәп ятмадым, милициягә эләкмәдем. Моны тагын алып китәрләр инде. Кем килеп ята ул каршыга? Элек бергә эшләгән Бүре Хәйретдин бит. Җинем сөйми шуны. Казак алганны да начальствога эләкләшеп, аз канымны эчмәде ул минем. Күрәсем килми үзен.
Булмаса, урамның теге ягына чыгыйм әле, якынайганчы. Әһә, теге бөкре Әклимә үзенең капкасы төбенә чыгып утырган. Ни хәлләрдәсең, Әклимә апа? Бәйрәм белән сине. Аллага шөкер, улым, рәхмәт. Быел да әллә корбан чалдырып кайтып киләсең инде, Закирҗан? Әйе, Әклимә апа, Аллага шөкер, быел да чалдырдым. Эй, изге кешесең дә инде, Закирҗан. Ой, рәхмәт төшкере, бигрәкләр дә игелеклесең дә инде, балакаем. Ходай кабул кылсын инде, кабул кылсын. Закирҗанның Хәйретдинне күргәннән соң катып киткән күңеленә рәхәт булып китте бу сүзләрдән соң. Әклимә апаны очратуына бик сөенде ул. Хәзер инде һич шиксез Закирҗанның быел да корбан чалдыруы бөтен авылга таралачак. Шулай өенә кайтып җиткәнче, Закирҗан тагын берничә танышын очратты. Алар белән туктап сөйләшеп тормады инде ул, өенә ашыкты. Урам капкасыннан ишек алдына кергәндә, Закирҗанның кәефе яхшы, вөҗданы канәгать иде.